Сәлем, дусларым. Мин Идел яр буена килдем. Идел елгасы җир йөзендәге иң зур елгаларның берсе. О, әнә бер матурлы көймә йөзеп йөри. Ул мотор ярдәмендә хәрәкәт итә. Көймә кешеләргә һәм йөкләргә су өстендә коры килеш калырга һәм йөзәргә мөмкинчелек бирүче транспорт чарасы. Елга буйлап сәяхәт итәр өчен менә дигән инде. Их, шул көймәгә утырып, су өстеннән җилдерергә иде, Ромай, әйдә, миңа утыр. Миндә көймәгә караганда да күңеллерәк. Гидроцикл, рәхмәт. Синдә йөрү әлбәттә шәбрәк. Иң теккә егетләр генә мондый транспортка утыралар, минемчә. Әйе, шулай, Ромай. Гидроцикл нәкъ шундый ук мотоцикл яратучылар өчен эшләнелгән. Мотоциклны җир өстеннән кусаң, гидроциклны су өстеннән йөртергә кирәк. Бер дигәнче тиз арада барысын кызыктырып, гидроцикл алга чаба, дулкыннарны туздырып. Курку белмәс егетләр гидроциклларга утырып төрле ярышлар да үткәрәләр әле. Бу сиңа су өстендә хыялларга бирелеп яту түгел инде. Ай-яй, төрле уйларга бирелеп, кая йөзеп киткәнмен мин? Дусларым, сезнең дә матур хыялларыгыз тормышка ашсын. Сау булыгыз.